Bir anayken balalarımızı yılbaşı balalarımızı Ярый. Хәерле көн. Матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең матбугат конференциясының темасы милли радиоларыбыз безнең. Спикерларыбыз Илфар Кәримов, Болгар радиосының баш редакторы. Дина Гәрәева, Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре директоры. Һәм Айваз Садыров, Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре баш редакторы. Тәүфик Сагыйтов, Татарстан дәүләт телевидениесе һәм радио тапшырулар компаниясының радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе. Һәм менә сүзебезне сөйләшүне башлар алдыннан һәр радио үзе хакында кыскача гына таныштырып китсен иде. Мин сезгә менә сезнең радио бүгенге көндә радиолар арасында аның рейтинги нинди? Менә шуны әйтеп китсәгез иде кыскача гына, мөмкин булса. Илфар, сездән башлыйк. Хәерле көн. Миңа калса инде радионың рейтингын түгел билгеләү бүгенге көндә мөмкин дә түгелдер. Ул рейтинглар бәлки күп очракта ясалмадыр. Ләкин менә безнең бүгенге көндә шигырь, без Татарстанда беренче дигән ул теге нигезсез үзебез уйлап кына чыгарган шигырьдә слоганда түгел. Ул социологик тикшерүләргә, цаир мәгълүматларына нигезләнгән. Дөрестән дә Татарстанның һәрбер почмагында, һәрбер авылында татар телендә сөйли торган радио Болгар радиосы. Без инде хәзер 13 ел менә эшләп киләбез. Болгар радиосы турында нәрсә әйтергә була? Татар телендә эшләүче, татар телендә тапшырулар чыгаручы, татарча музыка яңгыраучы радиостанция. Дина, сез җавап бирәсезме? Рейтинг хакында. Хәерле көн. Татар радиосы быел үзенең дип 17 елда 16 елыгын билгеләп үтте. Рейтинглар хакында без гомумән рейтинг буенча Мәскәү белән эшлибез. Барыбыз да беләбез, ТНС, Галлап Медиа, Медиаскоп дигән рейтинглар компаниясы бар. Бүтән чит илләр радиостанциялары һәм безнең Россия күләм радиостанцияларны билгели торган. Без бу Медиаскоп, ТНС, Медиа, Галлап Медиа рейтинглары буенча беренче бишлектә керәбез. Бүтән радиостанциялар буенча Казанда татар радиостанциялар арасында без беренче урында. Һәм әлеге аналитиканы безнең сайтта һәм безнең Барс медиа сайтында күреп була. Нинди ничек язылган һәм гомумән теге сатып алынган рейтинг ул алай теге эшли алмый, ул Россия күләм рейтинглары аша без федераль радиостанциялар белән бер бишлектә барабыз Казан буенча. Һәм бу рейтингларны безнең сайтта карый аласыз. Тәүфик Мартинович, рәхмәт. Татарстан радиосын тыңлыйлармы? Менә иптәшләр әйтеп киттеләр, ничә ел эшләвен. Biz иң өлкәнедер инде. Мин яшендә әйтеп тормыйм, яисә әйтсәм инде, рәхмәт Татар-информга, менә 90 еллыгын уздырдык без театрда, ул шушы минутында ул халыкка җиткереп тордыгыз, рәхмәт. Һәм халык шуга танышып барды. Халык бу радио белән шул 90 ел яши, аның белән элемтәсен изгәне юк. Бүгенге көндә ничек тыңлыйлар икәнде, без атнага 1-2 тапкыр тикшереп алабыз. Чөнки халыкны тыңлаучыны борчыгар мәсьәлә буенча туры элемтә оештырабыз да, анда республикада эшләүче дәрәҗә министрлык шундый җитәкчеләрен чакырып, аңа 2 телефон тоташтырып куябыз да, шушы телефоннар безнең рейтингны әйтә куя инде. Ну, бер тапшыру эчендә, бер 50 минут эчендә 14-15 сорау биреп, ул
эфирга да яңгырый ала икән зорсан иде, аның шуның кадәре үк эләкмидә кала. Һәм аннан соң шушыннан соң тапшу ахырында или шушы тапшу барышында районнардан, чит өлкәләрдән булган телефон аша элемтә керергә торучылар белән билгелибез. Андыйлар күп. Киров өлкәсеннән дә, күрше республикаларда хәзер күнектеләр шушы күрше райондагы радио ФМ дулкыннарын өйрәнеп шуның белән элемтәгә керделәр дә, шушы дулкында тыңлыйлар да туры безгә шалтыраталар. Бу безне шатландыра. Рәхмәт. Менә хәзерге вакытта бит инде без беләбез, хәтта телевидениедә күпмедер дәрәҗәдә яңалык алу чарасы буларак үзенең позицияләрен югалтып бара. Шушы вакытта менә радиожурналистика дигән безнең элек махсус хәтта фән бар иде. Радиожурналистика ул актуальлыгын югалтмыймы? Бәлки сез әйтерсез. Хәерле кич дип әйтәсе киләме нигәдер, чөнки безнең Татар радиосында шундый программа бар, хәерле иртә Австралия дип атала, кич белән иртә дип эндәшәбез, хәзер нигәдер үзеннән-үзе автоматик рәвештә хәерле кич диясе килде. Хәерле көн коллегалар, әлеге сорауга бик теләп җавап бирәм, чөнки ник дигәндә үземнең дә әлеге сорауга җавап эзләгәнем бар, үземә биреп караганым бар. Мин бүгенге көндә журналистика факультетының магистратура бүлегендә көндүзгө бүлегендә 2нче курсында укыйм, тәмамлыйм. Һәм әлбәттә инде минем эшемнең һәм укуның бәйлелеге әлеге сорауга үзенә күрә бер җавапны формалаштырырга була инде. Радиожурналистика юкка чыгырмы, радиожурналистиканың киләчәге нинди дигән сорауга шулай җавап бирәсе килә. Әйе, чыннан да радио эшчәнлеге ул гомумән үзгәреш алып бара. Элегрәк радиожурналистика дигән фәнне бирәләр иде, укыталар иде. Ни өчен? Чөнки радио эшчәнлек ул турыдан-туры журналистикага бәйле иде. Бүгенге көндә барыбер радио ул башлыча күңел ачу, музыка тыңлау һәм җиңелчә информация бирүче гына булып кала. Ләкин моңа карамастан безнең алар белән бер рәттән җитди сәяси радиостанциялар бар, мәгълүмати радиостанциялар бар, аналитик радиостанциялар бар. Иң беренче чиратта радиожурналистика без аңлаган мәгънәдә, без аңлаган беренчел мәгънәдә ул андагы кадрларны әзерләү өчен кирәк. Ул юкка чыкмаячак, ул бар, сүздә юк. Интернет белән көрәш барганда, көрәш дип әйтмим, интернет монда көрәш дип әйтеп булмый, бәлки ул икенче мәйдан гынадыр мәгълүматны тапшыруга. Радионың үз урыны бар, мәгълүматны кем кайдан кабул итәргә ярата. Барыбыз да автомобильләрдә йөрибез, һәм автомобильдә бердән бер мәгълүматны кабул итү усулы ул да булса, безнең кулак аппаратлары аша, шуңа күрә әлбәттә инде радионы, журналистик радионы әле берәүдә сызып ташламаячак. Ләкин шуңа да карамастан радиожурналистик бәлки менә башлыча күңел ачу һәм музыкаль радиостанцияларның популярлыгы аркасында ул үзгәреш кичерер һәм ниһаять бәлки ныклап алындырылар. Менә нәкъ тә шушындый радиостанциялар өчен кадр әзерләүгә ник дигәндә менә әгәр анализ бирсәк, безнең Татарстанда да, хәтта Россиядә бик сирәк кенә уку йортлары радио алып баручыларны әзерли менә шушы музыкаль радиостанциялар өчен. Һәм бүгенге көндә безнең Татарстанда да, журналистика факультетында да моның буенча эш алып барырга кирәктер дип саныйм. Үзем дә бу ел магистр эше диссертациясын мин менә музыкаль радиостанцияга авторлык программасы буенча язам. Һәм әле бәлки алга таба дәвамда итермен. Шушы өлкәдә эшемне ник дигәндә, әгәр дә безнең бар икән берникадәр тәҗрибә, әгәр дә бар икән безнең берникадәр эшчәнлегебез, аны алдагы кадрларны әзерләүгә куллана алабыз. Алга таба үзебезгә дә кадрлар кирәк булачак. Һәм үзебезнең тәҗрибәне без әгәр дә уку үслегенә, укыту үслегенә күчерсәк, бу мөмкиндер дип саныйм мин. Без кадрларда әзерлибез. Һәм менә хәзерге вакытта музыкаль күңел ачу радиостанциясе өчен яраклы радиожурналистика тармагын барлыкка китерәбез. Бик зур рәхмәт, кыскача әйтергә тырыштым. Тулыландырып шуны гына әйтәсе килә, менә радиожурналистиканың киләчәге бармы дигән сорауга. Без укыганда безне өйрәттеләр, радио иң оператив мәгълүмат чарасы дип. Бүгенге көндә бәлки ул алай да түгелдер, ләкин бу безнең үзебездән, журналистлардан тора. Әйтик, барлык төр мәгълүматны да Яндекстан да, Гуглдан да эзләп табып бетереп булмыйдыр миңа калса. Мәсәлән, кыска гына бер мисал.
23 февраль көне Өлина Захитова пекинчханда алтын медаль алгач, biz иң беренчеләрдән булып аның әтисе белән элемтәгә кердек турдан тур эфирда. Аның уй фикерләре, кичерешләре белән бүлештек, уртаклаштык. Бу төр мәгълүмат әле татар матбугатында да, интернетта да юк иде. Шуңа күрә радио журналистиканың киләчәге миңа калса бар, һәм журналистның үзеннән дә торадыр бәлки беренче чиратта радионың иң оператив мәгълүмат чарасы булып калуы. Рәхмәт, һәм шуны сорыйсы килгән иде. Радио бит инде элеккеге заманда без яшь вакытта дип әйтик, дөрес сөйләм үрнәге иде. Кешеләр шу радио тыңлап дөрес сөйләшә белә иде. Менә хәзер без социаль челтәрләрдә еш укыйбыз, кешеләр тәнкыйтьлиләр. Ул шул хава торышы инде, шул тәэмин дип аны әйтү турында еш тәнкыйть әйтелә. Менә сез сәбәбен әйтеп китсәгез иде, бу нәрсәдән килеп чыга? Кайбер алып баручыларның менә үз йөзләрен барлыкка китерүдәнме, басым мәсәлән дөрес әйтелми, әллә инде компетенция җитмиме? Тәвфик Мартинович, башта бәлки сез әйтерсез. Рәхмәт. Беренчедән радио журналистика буенча уку кирәкме дигән диде, әйтмичә калганым, ул кирәк тип, менә без үзебезгә кешеләрне кабул иткәндә, иң беренче әгәр информация, иҗтимагый политик бүлектәшергә кирәк булса, без журналистиканы тәмамлаган, журналистикада укыган яшьләрне алабыз. Әдәбидә, музыкальныйда, анда филология һәм музыкаль белемле кеше булырга тиеш, анда кайда укыган. Һәр хәлдә, әгәр журналистикада элеккеге китаплар, дәреслекләр белән генә укыса, ул бүгенге көнгә бөтен ярап бетми ул. Әгәр инде бай тәҗрибә туплаган журналистларның үзләре тәҗрибәсе белән уртаклаша торган китаплар булса, алар буенча укытсалар, һәм университетта да элек эшләп зур бай тәҗрибә туплаган кешеләр укытса, ул укытуның кирәге бер нәрсә белән дә алыштыргысыз һәм бик кирәкле дип әйтергәм мин. Һәм монда һәркемнең үз тәҗрибәсе шуны өйрәнеп, аннан соң укыган вакытта да ук шушыларда шушы танылган журналистларның лекцияларын тыңлаганнан соң редакцияларга килеп, анда практика узу, менә шушы булганда менә журналистлар хәзерләүнең, укытуның тип-типысы дип саныйм. Булай дөрес радио дөрес сөйләмә, еш кына радио дөрес сөйләми, сүзләрне дөрес әйтми дигәндә, мин аларның бөтенесе белән килешәм. Бу сүзне журналистлар үзләре әйтәләр, һәм бу урында мин әйтер идем. Моның төп сәбәпчесе журналистлар үзләре. Чөнки үзгәртеп кыру башлангач, батыр алып киттеләр, төпле, үтемле, тишле фикерләр әйтә. Мин дә хәзер цензура юк, сүзләр әйтелешләрдә цензура булмасын дип, шулай итеп дикторлар дигән институтны, дикторлар дигән дөрестән бетереп сызып аттылар. Менә моның төп сәбәпчесе һәм зур югалту ялгышы дип атыйм мин. Ил буенча дөрес сөйләшә. Рус телендә алып бара торган, рус телендә тапшырулар әзерли торган журналистлар үзләре рус телен дөрес әйтмиләр икән. Безнең ише рус телен өйрәнеп кенә тормышта файдалана торган кешеләр içендә дә йөзне кызарта. Татарча сөйләшеп ниткәндә, менә безнең Илис Гаделев, Камал Апасаттар, улар кебекләр бар иде, аларга карап чагыштыра идек. Әгәр инде рус теленнән бөтен Союз радиосын ниткәндә, Левитаннар менә бу сүзне шулай дип әйтә, көтөптә торалар информация. Менә диктор ул вакытта шулай дип әйтте дип үзара бәхәсләшкән вакытта да дикторның әйтеп куюы радиога аша, ул бөтенесен сәтеп җавап биреп куя иде. Менә кызганычка каршы шушы үзгәрешләрнең бу бик уңай булмаган нәтиҗәсе. Бәлки әле мин аны өметләнәм, киләчәктә ул дикторлар дигән нәрсә килеп керер. Бу илгир бик тиз генә оператив репортажлар ниләр вакытында журналист үзе катнашырга тиеш. Булай аерым передачаны. Өйрәнгән кеше өйрәнә, Губерниев спорт буенча комментатор, теле дә шома, концертлар да алып барган кеше, ул диктор булып эшләгән кеше, алар әйбәт нитәләр, тиз алып баралар. Аны карап үрнәк алырлык. Ләкин бөтен журналистлар, эфирда булган журналистлар, бөтен Союз буенча эшләгән, төп экраннарда эшләгән журналистлар да кызганычка каршы сүзләрне дөрес әйтеп бетермиләр. Дикторлар кирәк булган өчен. Рәхмәт.
Кушып бір-екі генә сүз әйтәсе килә, Тәүфик Камартович белән мин турысынча килешәм. Менә алдагы сорауга җавап итеп тә бара. Бүгенге көндә менә бигрәк тә хәзерге күңел ачу һәм музыкаль радиостанцияларга кадр әзерләүче институтлар юк, гомумән курслар юк дип әйтергә кирәк. Нәрсә белән бәйле бу? Менә кемне алырга тиеш эшкә музыкаль күңел ачу радиостанциясе алып баручы итеп. Монда филология факультетын укып тәмамлаучыны алырга тиешме? Ник дигәндә анда күбрәк телгә генә ясалган басым, әмма алырга тиешме монда театраль бүлекләрдән бу? Анда инде бәлки бераз уйнауга басым ясалгандыр, әйме? Алырга тиешме журналистикада? Монда ул бит диджей универсаль кеше, сөйли дә белергә тиеш, уйлый да белергә тиеш, дөрес тә сөйләргә тиеш, кызыкта сөйләргә тиеш, матурда сөйләргә тиеш, тәмледә сөйләргә тиеш, дөрестә сөйләргә тиеш. Гомумән бик күп сыйфатлар. Шуңа күрә нинди генә өлкәдән алмасын, күп вакытта күңел ачу радиостанциялар ясый басымны менә күңел ачтыра ала торган кадрга, креатив кадрга дип әйтик. Һәм бик еш менә шушы кадрда әлеге сыйфатларның бергә тупланмалы кешене табу кыен. Шуңа күрә тагы бер кат әйләндереп кайтырга кирәк. Бүген бит без конференцияны эшлибез, ниндидер бер төп сораулар булдырып, әлеге сорауга җавап ясап, бәлки алга таба ниндидер эш башлап җибәрергә. Менә тагы бер кат инанабыз, бәлки күрәсең, ниндидер нәкъ бүгенге көндә без үзебез өчен җавап бирәбез. Гафу итегез, күңел ачу музыкаль радиостанциялар өчен кадрлар әзерләү буенча эш алып бара. Монда әлбәттә хәзер күпләр гаепләргә ашыгыр. Бу музыкаль радиостанция, күңел ачу радиостанциясе бәлки журналистикага кагылышы да булмастыр дип, ләкин онытмаска кирәк, без бәрәм мәгълүмат чарасы һәм журналистик белән киселеше бар безнең. Кешеләр дөрес әйтмәгәндә аларны төзәтәсез, алып баручы. Сез әйттегез, укытып алып барабыз дидек. Мәсәлән, берничә генә көн сайын яңгырый торган һич югы берничә сүзне өйрәтеп буламы кешеләргә? Мәсәлән, шул һава торышы дигән сүзне аны инде һава дип әйтә башласа, һәм дип хәмиттә башласа, этне дә кнопкага баскачтан авыз ачырга өйрәтеп була безнең профессорлар әйтүенчә. Әлбәттә була, әлбәттә бу эш монда онытмаска кирәк. Безнең радиостанциялар өстендә зур вазифа. Безгә мәгълүматны оператив рәвештә бирергә дә кирәк, әзерләргә дә кирәк, халыкны кызыктырырга да кирәк. Шул вакытта әле тагы бер момент килеп тора. Без әле радиостанцияга булдан тыш без укытучылар ролендә дә икән. Без шул вакытта әле өйрәтүчеләр дә икән. Юк, мин монда булай тиеш түгел дип әйтмим. Менә шул проблема аркасында гына алдагы әйтелгән. Безгә кадрлар арасында килгән кадрлар арасында бигрәк тә проблемалы, вак проблемалы кешеләр булырга мөмкин. Һәм әлбәттә инде эшчәнлек барышында җитәкчелек тарафыннан, өлкән коллегалар тарафыннан ул өйрәтелергә тиеш, ул үзенә күрә шундый бер институт, үзенә күрә шундый бер практика бара. Монда җавап эзләгәндә әлеге сорауга, менә шушы хаталар соравына бик озаклап, тәмләп, рәхәтләнеп сөйләшергә була. Ләкин безгә генә сылтап калдыру ул бик дөрес тә булмас. Аның биридә телендә, телләр сүзләрендә дөрес әйтү кирәк. Аннан соң мондай әзер кадрлар бер кая юк, һәрбер радио, һәрбер редакция үзе тәрбияләргә тиеш. Институтны тәмамлап килгән кешеләр кай вакытта музыкавед дигән ни булса да, без республика күләмендә композиторны, җырларны белеп бетерми торганнар бар. Әле аның режиссура өлкәсендә дә бар, авторларны белмәгән, язучыларны да белмәгән филологлар да бар. Әле кызганычка каршы аларны кабул итеп, каләме булса, яза белә торган булса, теләге дә булса, аны шушы һәрбер радионың, һәрбер редакциянең үзендә өйрәтмичә булмый. Әзер кадр бер каяда юк. Аның әзер булгач аның бәясе дә, осталыгы да күтәрелә. Әзер кадрларны бер кайда әзерләп бирмәләр. Шунда редакциянең үзендә, шунда практика үтеп әзерләнергә тиеш ул. Ул вакытта гына аның бәясе дә, куәте дә, материалларын әзерләүне дә дәрәҗәсе шунда күтәрелә. Минемчә. Рәхмәт, Илфар. Камиллеккә чикләр юк. Миңа калса инде радио эфирдә эшләгән бер генә кеше дә тукта менә мин бурыча сүзне кыстырыйм әле кызыграк булсын әле дип эшләм бидер. Миңа калса эфирга, әгәр сине ышанып эфирга тапшырып кертеп утыртканнар икән, бу эшне ышанып тапшырганнар икән, журналист үзе
һәрвакыт камиллеккә омтылырга тиеш, чарланырга тиеш. Менә без һәрвакыт киңәшмәләр була, бергә коллегалар белән утырып эфирларны тыңлыйбыз, хаталар өстендә эшләргә тырышабыз. Әлбәттә, мин яисә минем хезмәттәшем эфирда утыручыдан берәр сүз ишетә икән, дөрес әйтелмәгән сүзне ул аңаны үзенең эчендә саклап калмый, ул аңа әйтергә тырыша. Менә бында бу очракта менә булай әйтергә кирәк дип шулай иттереп, бары тик чарлана гына камиллеккә омтылырга буладыр. Менә без кичә дә уйлап утырдык, эфирда дөрес сөйләү өчен нәрсә эшләргә кирәк дип. Кешене утыртып, менә син булай сөйләргә тиеш дип өйрәтеп булмый. Миңа калса, аның өчен күбрәк укырга кирәк. Кызганыч, бүгенге көндә яшьләр арасында китап уку культурасы беренче урында түгел, татарча китап укымыйлар, шуңа да татарча бәлки фикер йөртә алмыйлардыр, бәлки шуңа да татарча фикерләрен оештырып бетерә алмыйлардыр. Менә мин шулай дип җавап бирдем. Китап турында сүз чыккач, мен дә монда кушылмыйча алмыйм, чөнки китап дигән тема минем өчен бик якын. Үзем укыйм, мен хәзер мактан әйтүем түгел, хәтта менә шушы укуны, татар телендә укуны, үземнең социаль челтәрләрдә пропагандаларга тырышам. Иң беренче рәттә әлбәттә инде коллективта да мин еш кына, хәтта җыелышлар вакытында безнең ниндидер брифинглар вакытында коллегаларга, алып баручыларга теге китап тәкъдим итәргә мөмкинмен. Үземнең дә шундый эштә дә, өйдә дә үземнең шәхси китапханәм бар. Шушы китапларны вакыт-вакыт китапханәче ролендә тапшырып торам, биреп торам үзебезнең эштәгеләргә. Шуны әйтәсе килә, әле күптән түгел бер яңа методика уйлап таптым әле мин үзем өчен, хәтта Инстаграмга куйган идем аны. Минем махсус классик китаплары бар, дөнья классикасы дип әйтелгән, русчага тәрҗемә ителгән. Ләкин алар артыннан куам дип, чөнки мин аларны да өйрәнергә үземә максат куйдым. Күпмедер вакыт татарча китап алмаганымны аңладым кулыма. Һәм искә төште, аның бит татарча тәрҗемәләре бар. Заманында күпләп тәрҗемә ителгән, һәм шуларны эзләү белән мәшгульмен бүгенге көндә. Шуңа күрә хәзер менә шушы дөнья классикасын татарча укырга дип максат куйдым. Мин хәзер үзем турында әйтәсем килми. Чыннан да менә бу китап уку бүгенге көндә без менә шундый бер җәмгыятьтә яшибез. Безгә информация күпчелек очракта мөһим информация килә рус телендә. Телевидение, радио калганын аралашу, монда кеше ирексездән, хәтта мин татарча камил беләм дигән кеше дә үзе дә сизмәстән кайбер вакытта калькулап сөйләшә башлый. Русча уйлый башлый, чөнки инде телләр катнашасы барлыкка килә кешедә. Әлбәттә, монда икесен аерып, кеше 7-шәр, 8-әр чит телне белеп, һәрберсен аерып сөйләшүчеләр бар. Ләкин безнең алар ничектер параллель барганлыктан, татар телендә нәкъ менә күп кенә хаталар шул калька аркасында барлыкка килә. Русча сүзләр кыстыралар, җөмлә төзелеше русчага әйләнеп куя. Һәм әлбәттә инде бу очракта шулай ук тагын бер аерым сорау тудырырга кирәк миңа калса. Ничек итеп без үзебезнең телебезне менә аралашканда җәмгыятьтә рус теленнән айыра алабыз. Нишләргә безнең моның өчен? Аерым үзеңә танышлар арасында татарларны гына булдырып, татарча гына вакуумда сөйләшеп утырыргамы? Татарча китаплар гына кала. Бу гомумән аерым тема. Һәм әлеге темага шулай ук җавап эзләү бик дәвамлы булырга охшап тора. Рәхмәт. Сорауларга күчик. Татар-информ беренче сорау. Хәерле көн, Татар-информ, Дөнья Исапова. Менә шушындый сорау. Рус радиоларында иҗтимагый сәяси радиостанциялар барлыкка килә. Әйтергә кирәк, ул дәүләт радиостанциялары түгел, димәк, алар үзләрен аклыйлар. Менә нишләп безнең шушындый радиостанциялар юк, тапшырулар булса да, безнең коммерция радиостанциялары, радиолар бу көндә бит күңел ачу форматында эшли. Маңа без җавап бирә алыр дип уйлыйсызмы? Бу очракта безгә түгелдер бәлки сорау. Монда хәзер әгәр без бизнесменнарны чакырсак, алар җавап та бирер. Монда мин уйлау гына бар, бер төрле фикер, аудиторияга кагыла. Менә нишләп әле неттем бит татарча русча информация мәгълүматны кабул итеп була дип. Аудитория бар. Татар аудиториясы да ул русча бик яхшы аңлый. Рус телендә сөйләүче сәяси иҗтимагый радиостанциянең мәгълүматны ала. Бездә әйтик татар телендә аны чыгара башласаң, беренчедән сыйфат ягыннан ул менә журналистлар җитмәүгә килеп тоташа. Безнең нәрсәгә әйләнеп кайтачак ул? Бәлки журналистлар аны материалны сыйфатлы итеп әзерләгәнче мин хәзер журналистларга ташатасым килми, ләкин кабул итәргә кирәк бүгенге көндә менә радиогына түгел, гомумән журналистика өстендә, журналистлар әзерләү өстендә эшләргә бик күп кирәк. Бу беренчедән. Икенчедән, алар әзерләгән материалны әле әзерләп тапшырганчы менә хәзерге вакытта
рус радиостанциялары сыйфатлырак рәвештә аны тапшырырга өлгерәләр һәм аудитория шунда күчәчәк. Өченче инде фактор безнең татар телендә мәгълүмат алырга теләүчеләр аудиториясы һәм әлбәттә ул бары тоташа хәзер әгәр дә коммерциаль радиостанция турында сүз барса реклама тапшыручыларга ул тәңгәл килмәячәк һәм бүгенге көндә авыр сыйфат, авыр ситуация килеп туачак. Ул бәлки күпмедер яшәр, күпмедер эшләр, ләкин аңлашыла аудитория аз, акча аз килә, гафу итегез ягылам. Музыкаль радиостанцияга караганда күбрәк кадрлар кирәк. Музыкаль радиостанциядә әгәр син диджейлар тотып, шул ук вакытта музыка белән тутыра алсаң эфирыңа, иҗтимагый сәясәттә анда профессиональ журналистлар кирәк. Күпчелек очракта алар профессиональ журналистның аның үз хакы бар. Монда туры китереп бетереп булмый бу факторларны. Бизнесмен өчен, коммерциаль радиостанция ачырга теләүче инстанция өчен. Әгәр безнең белән чагыштырып карарга кирәк булса, ачылсын станцияләрдә күп булырга тиеш һәм үзенең төп юнәлеше бараның. Ул безгә мин радиода шактый инде берничә ел шактый инде эшләгәнгә күрә, миңа да әйтә торган иде. Нәрсәгә ул, нишләп рөхсәт итәләр? Кирәк түгел ул. Сезгә бит бу сезгә көндәш бит ул, нәрсәгә ул? Мен әйтә торган идем, бер дә көндәш түгел, көндәштән куркырга кирәк түгел. Бөтенесе үссеннәр, бер-берсенә ияреп, бер-берсенә карап, бер-берсен анализлап, эшен оештыра белсеннәр. Ләкин булар иң беренче әйтүе минем шул гына иде. Без курыкмыйбыз, чөнки без татарча дөрес сөйлибез, дөрес сөйләргә тырышабыз. Фуат Галимуллин әйтә, бит Камал Саттаров кебек шушындый дикторлар арасында тәрбияләнгән кешеләр татарча дөрес сөйләргә тиеш. Ну яшь килә яшьтән килгәннәр арасында бар, ләкин без аларны уже төзәтергә тырышабыз дип әйтимме, ул сүзләрен бозып атып диемме. Шулай бездә аргышы шир белән килеп, ул ширдән терелеп китүчләр күп. Рәхмәт, Римма. Исәнмесез, Римма Бикмөхәммәтова. Айрым татарча иҗтимагый радиолар ачу чыннан да авырдыр, шәхси радиоларны булдыруның бик четерекле яклары бар. Ләкин шулай да бездә булган радиоларга соравым. Бүгенге көндә иҗтимагый сәяси өлкәдә сораулар бик күп, һәм ул мәгълүматкә сусаучы радио тамашачылар шактый. Федераль үзәк белән мөнәсәбәтләр, татар теле проблемасы, бүгенге президент институты, гомумән сәясәт турында сөйләү беренчедән журналистлар булмауга бәйлеме, яисә сезгә аны сөйләргә рөхсәт итмиләрме, һәм бу өлкәдә ниндидер адымнар ясарга телисезме, шундый тапшырулар булдырырга. Азмы, күпме татар күзлегеннән бүгенге сәясәтне ачыклау? Әлбәттә без бу проблемалардан читтә калмыйбыз берничектә, әгәр дә инде без бөтен Татарстанда сөйлибез дип үзебезне билгелибез икән, күз йомып кына, авызга су кабып кына да утырып булмый. Бу өлкәдә үзебезнең радиодан гына чыгып әйтәм, әйтик, татар теле мәсьәләсе безнең һәр даим күтәрелә, атна саен безнең 1 сәгатьлек тапшыручыга татар мәйданы дигән. Без инде бу тапшыруда төрле шәхесләрне чакырып, проблеманың чишелешен дә табырга тырышабыз, ниндидер бер аналитика да бирәбез. Шулай ук безнең көнүзәк мәсьәлә дигән тапшыру бар, сәяси темаларны да читләтеп узмыйбыз без. Төрле яклап җәмгыятьтә булган проблемаларны яктыртып барырга тырышабыз. Бер-ике генә сүз өстәп әйтим, бу сорауга җавап та түгел инде, бу үзебезнең яктан гына. Монда әлбәттә инде һәрбер радиостанцияның үз форматы дигән әйбер бар, барымны әйтик, мәсәлән, спорт турында гына сөйләүче радио бар, инглиз музыкасын гына бирүче бар, рус музыкасын гына бирүче радио. Әлбәттә инде кулда масса күләм мәгълүмат чарасы инструментын тотып, теләк белдерергә була бөтен әйбер турында сөйләргә. Әйдәгез без сәясәтендә сөйлик, күңелдә ачтырыйк, җырлыйк та, биектә. Чөнки бире була бит. Унутмаса кирәк, һәрбер радиостанциянең үз форматы, һәм әлеге форматтан без инде алдан ук карапны менә шушы исем белән җибәргәнбез икән инде. Йөзеп барганда гына кинәт кенә аңа ниндидер үзгәрешләр кертү бик кыен. Монда миңа калса алдан ук үзенә теге яки бу максат алган яки юнәлеш алган радиостанцияларга, массакүләм чараларына тагы да үз юнәлешен
үз юнәлешендәге эшнең сыйфатын арттырырга гына кирәктер бәлки. Без бу очракта ничектер менә шушы әйбергә сәяси иҗтимагый яктан ныклап алынуга тотынсак, безнең бәлки алдан алган күңел ачу музыкаль радиостанциясының сыйфаты кимергә мөмкин. Һәм аудиторияда икенче булырга. Монда шуңа күрә без акланмыйбыз да, безнең юнәлеш бар дип кенә әйтәсебез килә. Ләкин сезнең сорауыгыз дөрес, урынлы, бу кирәк эш. Һәм әлбәттә иң беренче чиратта моңа радиостанциялар гына түгел, моңа гомумән татар матбугаты ныклап алырга тиеш. Бу сорау бәлки безнең каналга да, безнең радиога да туры бирелгәндер. Ул аның оешкан көннән үк нинди юнәлеш алуыннан тора һәрбер радионың. Ике теллелек, ике телдә булырга тиеш, безнең үзебездә дә менә иҗтимагый политик тапшырулар алдан ук билгеләнгән, аларның тел процентлар безнең 50-50-гә бара. Чөнки ул нәрсәдә була, информациялар башта татарча, русча җаңгыры, алар бердәмдер, ул официаль материаллар башта инде дәүләт каналы булгач, аннары иҗтимагый политика дип әйтәбез дә, аның анда гел политика гына булып калмый, аны кеше язмышы, кеше тормышы аша уздырырга кирәк. Менә андый тапшырулар монда күләмен киметкәнебез юк. Әдәби музыкаль балалар өчен булган тапшыруларның процент ягы 70-30. Анда күбрәк әйтик, балалар өчен булган тапшырулар бөтенесе диярлек татарча, аның татар телендә бездә башка кем әзерли аны. Шуңа күрә без шуңа бирәбез. Шуңа күрә ике теллелек шулай башта ничек алынган шулай барырга тиеш. Радио тыңлаучы үзе шушы вакытта шушы тема тапшырулар буласы күнегергә тиеш һәм аны алдамыйчан шушы алып барырга кирәк. Рәхмәт. Булдымы? Стимба тагын. Юк, кирәк менә. Соннар сәгатьләр буенча китер алган. Лилия, сорауыгызны Юк, Лилия бирсен. Симбикә журналына Лилия. Минем сорау микән бу тәкъдим икән. Күңел ачу радиолары дигән шейме? Ну, күңел ачу радиолары да кирәк. Шулай да күңел ачу радиолары да халыкны агарту җәһәтеннән бераз эшләсәләр бик әйбәт булыр иде. Мәсәлән, бара җыр, кем җырлый бу җырны, кем язган бу җырны, сүзе кемне кемнең, мәгълүмат бик әз. Менә хәзер җырчылар күп һәм аларның тавышлары бөтенесе бер-берсенә охшаш. Мин хәтта җырчыларны беләм дип әйтсәм дә, кем җырлаганын күп вакытны аермыйм. Менә шуның кем җырлаганын ничек кыстырып булмый икән инде, мине бик гаҗәпкә калдыра бу әйбер. Авторларын нигә күрсәтеп булмый икән, ул бик авыр эшме икән? Җыр сайын эфирга чыгып та бу җырны менә бу кеше башкарды, авторларын сөйләп утырып булмый, сүздә юк, ләкин Ярты шаркын тыңлаганым бар. Бәлки ярты көнгә бер әйтеп куярлар дип. Яңа җырларны менә безнең эфирга алып килгән яңа җырлар, барысы да авторлары белән чыга эфирга. Шуның башкаруында сүз авторы шушы кеше, музыка авторы шушы кеше дип чыгарга тырышабыз яңа җырларны. Бу гафу итегез, мин дә кушылып әйтим, шунда да яңа җыр дигән рубрика кысаларында җыр кергәндә көн дәвамында аның турында без сөйлибез. Һәм шушы көнне тотып алсагыз, эләктерсәгез, сез бәхетле. Ә менә инде нигә яңа һәр җыр саен чыгып булмый дигәндәй, монда булай дип җавап бирә ул мөмкиндер. Монда ниндидер бер дөнья практикасы бар, без генә булдырган түгел, һәм әлбәттә biz бу практикага иярәбез. Монда biz генә уйлап тапкан форматта түгел, радиосы җыр сайын менә Илфар коллегам белән килешермен. Ул менә шушы дөнья практикасында инде бер каралмаган. Ягъни мәсәлән, радиостанциянең эшчәнлегенең менә музыкаль мәгълүматны бирүнең үзенә күрә бер форматы бар диджейлар. Әлбәттә диджейларның бар сәгать сайын ниндидер бер чыгу вакыты. Һәм әлбәттә диджейларның кайбер чыгу вакытында алар сәгать башында чыксалар, менә бу сәгать эчендә без нинди җырлар тыңлыйбыз дип дигән шундый анонс форматында биргән микән ул аны, яки әле генә яңгырап киткәндә. Моның бәлки кызыклыгы, тәмлелеге дә шундадыр. Кеше музыка җырны тыңлаганда кем икән бу дип кызыксынып тыңлый. Икенче юлы каяндыр мәгълүмат эзли. Бәлки бу әле менә шушы әдәби эстетик яктан да бер төсле аның серлелеге дә шундадыр, күңеллелеге. Ләкин унутмаска кирәк, бүгенге көндә инструментлар бар һәм теләгән кеше өчен менә төрле инструментлар бирелә җырның исеме кирәк булса. Ягъни иң беренче иң гади усул. Радио белән элемтә бар һәр вакытта да шалтыратып сорыйлар, язып сорыйлар. Махсус
сервислар бар, SMS җибәрәсең, кайбер радиостанцияларда SMS җибәрәсең, алар сезгә җырның исемен җибәрә җавап итеп, яки сайтларына керәсең, аларның плейлистлары бар. Шуңа күрә бүгенге көндә әлеге сорауга җавапны табып була ул кыенайбер түгел. Әгәр дә эзләнсәң, күп радиостанцияларда, барлык диярлек радиостанцияларда инде ул әйбер бар, плейлист көн дәвамында сәгать ничәдән инде җыр яңгыраган. Шуңа күрә излим дисәгез, теге без әйтмибез бит, менә без җырлаттык ул җырны. Әйтмибез без ул җырны. Теләк булса, исемне җырны белергә теләсәгез, рәхмәт итегез. Биредә истәп нәрсә генә әйтер идем, сорау бирүче хаклы, әгәр инде кеше радио аша тыңлый икән, ул кем язган җыр, кем язган сүзләре, кемнең музыкасы икәнен белеп тыңларга тиеш. Аннары икенче яктан авторский право дигән нәрсә дә бар. Аны исемнәрен әйтмичән, мин белән бер авторны, ул Мәскәүдәге шул беренче каналдан бик зур суммага штраф белән нигезендә акча да эшләп алганы бар иде. Ул чөнки авторский право, аны бозарга ярамый. Һәр хәлдә кеше кем нинди язган музыканы белеп тыңларга тиеш. Аны эзләп алырга калгач, безнең эфир кроссворд мәйданы түгел, шуңа күрә белеп тыңларга тиеш. Ул минемчә, мин Юк, без белмәсеннәр димибез бит, инструментлар бар дибез. Сезнең әйткәндә дә, безнең тыйылган әйткәндә телевидениедә бигәбәт аерым бер җырчы турында сөйләр, ул башкарган җырга. Анда билгеле, ул башкаручы, аны ул башкар. Анда да кай вакытта авторларның исеме әйтелми, кызганычка каршы. Ул әйтелергә тиеш, без үзебез икән вакытта, тапшыру оештырган вакытта аны иң беренче планга куябыз. Ул әдәплелек. Рәхмәт, Чулпан. Чулпан Галиахметова, минем радиостанция җитәкчеләренә, главный редакторларына шуны сорау, җырга кирип киткәч инде, безнең бик күп җырлар хәзер ике нот арасында адашып, мәгънәсез сүзләргә корылган җырлар бик күп. Сезнең музыкаль редакторларыгыз бармы? Аларга нинди таләпләр һәм сезнең ризыгыз бит инде ротациyaдан алганда сез һәрбер шундый тәэсир кала, һәрбер алып килгән акча түләгән җырны җырлатасыздыр кебек тоела. Бу чиркта шулай, менә шуңа ачыклык кертәгез диде. Рәхмәт. Кем булса, җавап кыска гына җавап исә карыйм бу юлы. Әгәр дә сез уйлаган фикер буенча акча алып килгән җырга мөмкинлек булса, радиостанция бәлки мондый рейтинг ягыннан зур уңышка ирешә алмас иде. Мин хәзер конкрет үзебез турында гына әйтмим. Ягъни мәсәлән, кешегә бирергә була теләсә кайсы материалны, һәм кеше әлбәттә ул материалны кабул итәчәк, ләкин ул да бит сайлый ала. Әгәр дә син акча белән алып килгән җырны гына тапшыра башласаң, күпме дә вакыттан соң ул сыйфатсыз радиога әйләнәчәк һәм халык баш тартачагыннан. Унутмаска кирәк, әлбәттә, бар безнең музыкаль редактор безнең радиостанциядә һәм без хәзер барлык механикасын аңлатып узасыбыз килми, чөнки һәрбер радиостанциянең үзенең ниндидер редакцион серләре дә булырга мөмкин. Ләкин шунысы факт булып кала, һәрбер килгән җыр, һәрбер килгән материал, ул махсус худсовет, махсус инструментлар ярдәмендә эләгә, ягъни мәсәлән килде, җырны түләде, бирде, җыр килде, үләкте дигән сүз түгел. Махсус ул худсоветта аерым җавап бирүче генә кеше юк, музыкаль редактор гына да түгел, директор гына да түгел, баш мөхәррир генә да түгел, махсус коллеги тарафыннан плюслары, минуслары сайланып алына. Безнең очракта җитәкчелек, музыкаль җитәкчелек, радио җитәкчелеге һәм кайбер очракта без экспертларга да таянырга мөмкинбез. Бер кичкенә дә мәгълүмат әйтәм бу сорау буенча. Сез безнең худсоветларга килеп бөтен безгә алып килгән җырчыларын тыңласагыз, сез бер 24 сәгать бездән чыга алмассыз. Безгә бушка сөт бирергә кирәк әлеге җырларны көн саен тыңлап утыручыларга, әлдә ярыйбыз исән, әлдә ярыйбыз сау-сәламәт. Бүген дә бер җырчы килеп янап китте, судка бирәм дип, чөнки аның җырын үткәрмәгәнгә радиога күп андый кешеләр көн саен 10-15 җыр килә, электрон почтага да җырларга теләүчеләр бик күп. Шуңа күрә синең кәефең бүген аның кадәр яхшы түгел икән, Кәефем бик яхшы. Бәлки конкрет белмим кемгә сораудыр, әмма шундый сорау бирергә куштылар миңа. Ни өчен
радиоларның хәзер рейтингы түбән, шул ук вакытта Тәртип ФМ сыйфаты буенча барсында югарырак иде. Һәм бу Тәртип ФМ Болгарга йортка кергән Тәртип ФМ үзе айырып чыгу мәсьәләсе ничек хәл тора? Болгар радиосына Бу сорау миңа да түгелдер инде, бу җитәкчелеккәдер, тәртипкә кайчан дулкын биреләчәгенә мин кызганычка каршы җавап бирә алмыйм. Нәрсә дип җавап бирергә тиеш икән мин бу чиракта? Булсын, без бик телибез Тәртип ФМның да булуын, башка милли радиостанцияләрнең да ачылуын күбрәк булган саен яхшырак булыр иде. Чөнки бер вакытта да конкуренция ул начар нәтиҗәгә китерә торган әйбер түгел. Тәртиптә булсын, бүгенге көндә без менә тәртип тапшыруларын үзебезнең дулкыннарда чыгарабыз. Әлегә менә шундый форматта эшләй. 6 сәгать дигәннәр бугаймы, яңа елдан бай аны арттыру яисә үзгәртү яки киметү кебек шундый ниләр каралмаганмы? Прайм таймда бирү кебек шундый тәртип тапшыруларын. Тәртип тапшыруларына прайм тайм бирү? Бүгенге көндә тәртип тапшырулары иртән, көндез һәм кичке якта чыга. 6 сәгать. Ике радионы бергә кушу ул Кул күтәрсәгез, әгәр дә булсын матәтибедә, мин кул күтәрәм, без шәхси бөтенебез күтәрәбез, чөнки монда конкуренция турында сүз бармый. Сөйләп киттек бит инде, журналистика һәм төрле радио форматлары буенча аның үзенең форматы бар, һәм шуннан да бүгенге көндә бигрәк тә бүгенге вазгыятьтә ул кирәкле формат, әлеге радиостанция булсын, әлеге радиостанция сөйләсен. Без үзебез шәхсән әлеге радиостанцияны бик яратып тыңлыйбыз. Тыңлый идек, тулы форматта булганда дип әйтик инде. Шуңа күрә менә кулны күтәрсәк, менә булай. Тавышны кабул итегез, мөмкин булса, кайсы камерага әйтергә кирәк. Тавышыгыз кабул ителде. Сораулар мөмкин. Минем сорауым бар, Алсу Исмәгыйлова, Татар-Информ. Менә кичә генә Татар Интердат электрон газетасында композитор Илгиз Закиров белән интервью чыкты. Һәм ул шундый фикер әйтә, менә сезгә сорау буларак та яңгырасын иде ул. Бүгенге көндә татарча күңел ачу радиостанцияләре турында әйтәм мин, Татар радиосы, Болгар радиосы турында. Күңел ачу радиостанцияләре бүгенге эстраданың ихтияҗын канәгатьләндерәме? Әллә эстрада шушы радиостанцияләрнең ихтияҗын канәгатьләндерәме? Чөнки менә Илгиз абый әйтә, радиостанцияләр барлыкка килгәч, җырчылар актив рәвештә күп итеп иҗат итә башладылар һәм шуннан сыйфатсызлык китте дип. Бу айдан менә сез килешәсезме шушы фикер белән? Беренче сорау. Һәм икенче сорау, сезнең худсоветларда менә җырның сыйфаты ничек билгеләнә ул? Нинди критерийлар буенча? Чөнки эфирны тыңласаң, сыйфатсыз җырлар бик күп икәне сизелә. Бездә бит инде айдан төшмәгән җырның сыйфатын бераз чамалыйбыз. Алар ничек билгеләнә? Менә шундый сорау сезгә. Сәнгать советларына килгәндә, бездә мәсәлән сәнгать советында бар шагыйрь, аранжировка остасы һәм композитор. Әлбәттә, алар һәрберсе үз фикерен әйтә, менә җитешсез якларын, әгәр дә сүздә җитешсезлекләр бар икән, хилафлыклар үтмәскә мөмкин җыр, шулай ук музыка ягыннан, мәсәлән, кайсыда булса бер икенче җырны хәтерләтә икән, үтмәскә мөмкин. Тырышабыз сыйфатлы җырларны кертергә генә. Әйткәнемчә, алар бик күп җырлар, бик күп килә сәнгать советына. Ай дәвамында 100-гә якын җыр җыела. Ләкин шуның бик азыгына үтә радио эфирына. Бүтән җыр Бүгенге көндә бит менә шуны аңларга кирәк. Менә сыйфатсыз музыка, сыйфатсыз җыр ул бүгенге көндә нәрсә? Мәсәлән, кемдер тыңлый, шулай ук үлә бетә Элвин Грейна. Кемдер тыңлый, үлә бетә Нурминскийны. Менә Нурминскийның текстлары, әгәр дә аны әйтик берәр шагыйрьгә бирсәк, ул аны үткәрмәскә дә мөмкин. Нәрсә инде бу арганнар артка бассын 105 километр дип. Ләкин аңа бүгенге көндә ихтияҗ бар. Ни өчен әле мин ул җыр, мәсәлән, сәнгать советы ул җырны үткәрмәскә тиештер радиога. Бәлки аны үткәреп, халыкка тыңлап карарга мөмкинлек бирергәдер. Кичке якта булса да яшьләр тыңлый торган вакытта. Шуңа күрә менә бу җыр чүп аны албатырга кирәк дип кенә, бәлки ниндидер кысаларга гына да кертергә ярамыйдыр иҗатны. Ләкин әлбәттә бар, мораль яктан ниндидер конкрет сыйфатның үзенең бер шкаласы бар. Шушы шкаладан чыгып, шул ук менә худсовет
та отырышылар, біз әйтәбіз бит, бізге жырлар бик көп кирәк, ун жырның берсе генә үтәргә мөмкин. Ләкин шуны унытмаска кирәк, радионың форматы бар, жырның форматы бар попса, поп дигән әйбер. Бар, шул ук вакытта менә сыйфатлы жыр нәрсә ул? Ул романслармы, бәлки татар халык жырларыдыр. Аларны гына алып, аларны гына чыгара башласак, радио икенче форматка үзгәрәчәк. Әйтик, мәсәлән, телеканаллар. Бар, күңел ачу телеканалы, ТНТ әйтик, әйме? Анда ул шактый популяр телеканал. Бар, менә сыйфатлы материал культура телеканалы. Алар икесе ике төрле формат һәм һәрберсенең үзенең, менә әйтик, мәсәлән, кайбер вакытта попса жырларны тыңлаганнан соң, азмы күпме тыңлап аласы килә, бераз гына халык жырларын. Ләкин анда гел озаклап тыңлап утырып булмый. Шуңа күрә монда халык үзе сайлый һәм әлбәттә biz монда халыкка да иярмибез, монда бер алтын урталык бар. Без халык ихтыяҗын да кабул итәргә тиеш. Ягъни мәсәлән, менә халык шушы кешене тыңлый, без менә ул безнең форматка, сыйфатка туры килми дип сызып ташласак, бер халык ихтыяҗын үтәмибез. Шул вакытта аңларга кирәк, халык ул ихтыяҗын арттырырга мөмкин һәм халыкның үзенең таләпләрдә бәлки бик үк яхшы форматта булмаска мөмкин. Шуңа күрә бер алтын урталык саклап тора алсак, менә шушы күңел ачу радиостанциялар, музыкаль радиостанциялар, алар шушы алтын урталык белән барачак. Монда ике якка сикереп булмый. Шундый фикердә тора. Һәм ни өчен менә бу алтын урталыкта татар альтернатив музыкасының үз урыны юк? Ни өчен? Бармы соң ул татар альтернатив музыкасы? Ничә соң ул? Кайда соң ул? Бар. Татар альтернатив музыкасы белән шөгыльләнә торган студиялар бар, коллективлар бар, бәлки сез кызыксынмыйсыздыр. Ул андеграунд дигән әйбер бездә генә түгел, бит русларда да бар. Гомумән бөтен эстрада бар. Кайдадыр гомумән менә ниндидер шушы поп дөнья куйган, җәмгыять куйган, поп стандартларына кертмәгән инди калган, алар бар аерым интернет, алар аерым бар, әйтик мәсәлән, клуб чыгышларында, аларның форматы да шуңа күрә альтернатив дип атала. Әгәр дә без аларны кертсәк радиостанциягә, ягъни мәсәлән, алар массага әверелсәләр, алар альтернатив булмаячак. Элвин Грей масса күләм популяр булганчы ул альтернатив иде. Ул үзенең яшьләр форматы радиога керде, телевидениегә чыкты, ул хәзер попка әйләнде. Ул хәзер монда аларның үз урыны, без шул турыда сүз барадыр дип саныйм мин. Менә сүзнән сез һаман формат дип әйтәсез. Гафу итегез инде коллегалар, хәзер бер кирип киткәч формат дип әйтәсез. Минемчә, татар дөньясын форматларга бүләргә кирәкми. Татар дөньясы бик бәләкәй, без бик аз калып барабыз. Һәм татарча аралашучы кешеләр дә азая елдан-ел. Кирәкме менә аны шушы дөньяны тагын форматларга бүлгәләп, берсен этәрергә, берсен кертергә эфирга кирәкме бу? Менә сез ничек саныйсыз? Әллә барсын җыеп мөмкинме? Систематика бүтән җирдә кирәк инде, систематика бүтән җирдә кирәк. Монда берләштерсәк бит ул, шуның белән куркыныч дидек бит инде. Монда ниндидер бер рамкалар, монда булачак бары тик теге татар дигән генә сүз. Әйдәгез, алайса, җырны бүлмик, татар дип кенә бүлик, монда барысы бер калыпка салыначак та система булмаячак монда. Кашыга кабул итү системасы булмаячак. Кеше менә әйтик, мәсәлән, аның кабул итәсе килә бер форматта мәгълүмат, ләкин аңа көтеп утырырга туры киләчәк, үзенең яраткан форматын бер каналга гына көйләнә дә көтеп утыра, кайчан минем яратканы. Уларны тыңламаячак, чөнки белмәячәк ул кайчан булачак. Ә монда конкрет форматка бүлгәндә ул үз ихтыяҗыннан, үз теләгеннән чыгып сайлау мөмкинлеге бар. Илфар, сезнең дә фикер кызык булмайды. Альтернатив музыкага килгәндә, альтернатив музыканы монда юнәлешләре бар бит инде, шулай бит. Һәм һәрбер юнәлешнең үз тыңлаучысы бар, ләкин бүгенге көндә әле ул тыңлаучылар күп түгелдер дип уйлыйм мин. Халык, мәсәлән, альтернатив музыканы кабул итәргә әзер түгелдер бәлки, ләкин алар белән таныштырып бару, аларны халыкка тәкъдим итү урынлы дип уйлыйм мин. Безнең, мәсәлән, шундый планнар бар киләчәктә, без инде татар яшьләр форумы белән дә эшли башлаган идек. Казан кайный дигән тапшыруна. Анда инде менә шушы җир өлкәсендә генә түгел, гомумән татар дөньясында үз фикере булган, үз күзаллавы булган яшьләр белән таныштыру дигән уй фикерләр бар киләчәктә дә. Димәк, безнең радиоларда без ишетә алачакбыз альтернатив музыканы. Көн дәвамында альтернатив музыка яңгырап торар дип әйтәм бит, аларны халыкка танытырга кирәктер дип уйлыйм мин. Ләкин көн дәвамында түгел, бәлки бер тапшыру кысаларында булырга тиештер ул, бәлки дөресен менә альтернатив музыка дип кичке яктан тәкъдим итеп караргадыр тыңлаучыларга.
Менің мүмкін ме тағым бір сұрау? Бүгінгі шырашының есімі Милли радио бүгін өсішті ме, һәм нешегірек өсерге тілейсіз деген менің сұрау. Қар бірігізге нендей юнәлішті өсерге тілейсіз, нешегірек өзгерге тілейсіз. Һәм шолыңайдан Азатлық радиосына татар композиторлары, сәнгатькерлер радиода милли классик әсәрләр, оркестр әсәрләре бик аз ишетелә дигән зарлар ишетергә туры килде укырга. Менә бу юнәлештә ниндидер үзгәрешләр кертергә теләк бармы, планнарыгыз бармы? Һәрберегездә бу татар радиосына да, Кагыла Болгар радиосына да һәм Татарстан радиосына да. Егер җыр хакында икән, мин иптәшләрне тыңлап тордым. Һәр хәлдә музыкаль тапшыруларда төрле булырга тиеш, чөнки яшьләрдә үсә алар кайсы берләр яшьләргә дә адресланган, аларга да онытырга ярамый, ләкин шушы вакытта халык үзенең гомере буе шушы тыңлап үскән, үзебезнең милли татар җырларын, халык мәхәббәтенә әйләнгән җырларны онытырга тиеш түгелбез. Алар безнең музыкаль тапшыруларда без аларны кулланабыз һәм махсус тагын biz аны шушы элеккеге халык яраткан җырларын күбрәк яңгырасын, без аны ветераннарны кытлый торган иттереп, рубрика иттереп, хатлар буенча, теләкләр буенча, күбрәк ветераннар буенча анда җырларның шушы халык яратып өлгергәннәре, гомер буе халык белән яшәп килә торганнары күбрәк туплана. Аннан соң киләчәктә милли радио бүген үсештәме дигәндә, милли радиолар үсештә һәм шөкер киң колач белән үсештә. Каналлар күп, редакциялар күп, аларның һәр берсе төрле. Җәмәгать аның мин монда башта әйтеп киткән инде, менә үзгәртү журналистлар үзләре гаепле дип, үзгәреш юлларыннан дип. Ләкин бер урында гына таптанга ярамый. Үсешкә тормыш үсештә алга бара, билем бара, интернет радиоларда дибез, төрле җаңгырларда. Ләкин аның адресы теге группалап адрес белән бирергә кирәктер. Ветераннар өчен ветераннар, яшьләр өчен яшьләр. Шушай булганда халык киң иде бар иде. Шуңа күрә минемчә яшьләр тапшыруларында яшьләр музыкалары, яшьләр җырлар яңгырарга тиеш, ләкин инде халык мәхәббәтен яулаган җырлар онытылырга тиеш түгел. Үзгәреш буламсың, нинди планнар бармы? Нинди конкретрак? Конкрет. Шушы музыкаль тапшырулар без киметмичән аларны шушки саклап һәм киңәйтү ягын итәбез. Без аннан соң әгәр кешебездән кирәк килә икән, без тапшыруларның күләмен киметмәскә тиеш, һәм бездә гел музыкаль уклуңына түгел, көндәлек тапшырулар да бар. Шулар арасында музыка аерым урын алып тора. Әгәр инде теге сәгатьле саннар белән әйтергә теләсәк әйтик, біз елга 1783 сәгать тапшыру оештырабыз икән, инде аның информация тематический шушы бүлек неләрдә бар. Әгәр инде информацияләр һәр кварталса 225 сәгать икән, әгәр монда музыкаль әдәбиләр инде алар нидә күбрәк урын алып тора. Шуның һәр хәлдә ярыгызы, мин башта да әйтеп киттем, теге балалар өчен музыкаль тапшырулар, әдәбият тапшырулары 70%, 30-ы аның рус телендә калган, татар телендә. Шусын истә алып эшләргә тырышабыз. Безнең кызганычка каршы вакыт шикләнгән, ләкин ансында файдалы итеп халыкка шарлык итеп оештырырга кирәк дип тырышып эшлибез. Динә, сез дә әйтмәсез икән ничек үзгәргә телисез һәм шушы классик композитор әсәрләре, оркестр әсәрләре аз булса да сезнең дә радиода ишетелергә мөмкинме? Чөнки Айваз үзе әйтте, халык ихтыяҗыннан гына куу дөрес түгел дип әйтте. Мин әлеге бу сорауга да формат буенча да бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Нәрсә ул формат? Һәрберебез без нәрсә икәнен әлбәттә беләбез. Без татар радиосы, коммерция радиостанциялар шелтәре һәм без бу форматны үзебез төзибез. Ләкин күп кенә радиостанциялар, дәүләт радиостанциялары һәм бу форматны кем куярга тиеш, кем сайларга тиеш бу форматны? Бу инде миңа калган сорау түгел. Әлбәттә, мин үзем радиостанциялар директоры буларак без бу форматны безнең Барс медиа татар медиа группасы белән
кыйбланы таптык һәм шул кыйбла буенча без барабыз. Классик әсәрләргә килгәндә, классик әсәрләргә безнең форматка туры килми бу классик әсәрләр. Кызганычка каршы мин теге ул начар классик әсәрләр һәм без моны яратмыйбыз дип аннан түгел. Безнең үзебезнең тагын бер әйтеп китәсем килә, кыйблабыз форматыбыз бар. Альтернатив музыка буенча, альтернатив музыканың бик проценты кечкенә тыңлаучылары. Biz әлбәттә шул ук конгресс дип әйтүем дөрес түгел, мин татарча сөйләшәм дә, Табрис Яруллин, шул альтернатив музыкалар белән эшлибез, әлбәттә. Ләкин без аларны кунак буларак чакырабыз, ләкин ул бик сирәк, әлбәттә. Бик сирәк әйтеп узам, тагын бер тапкыр үзебезнең форматыбыз һәм җыр радиостанция, менә сезнең уйлавыгызча җырны радиостанция ясыймы, әллә радиостанцияны җыр ясыймы? Менә бу сорауга сез үзегез журналистлар, менә бәлки сезнең үзегезнең бардыр җавабыгыз. Менә минем җавабым бу хәзерге хәлгә килгәндә минем җавабым бар. Ә менә сезнең үзегезнең фикерегез нинди? Менә сезгә бу сорау. Җырны радиостанция ясый дип саныйм. Динә, шулай да менә таныштыру максатыннан булса да бәлки сезгә биреп караргадыр, бәлки укучылар, тыңлаучыларыгыз ошатып кабул итәр иде. Кайсы җырларны? Мәсәлән, классик җырларны көнгә бер булса да, безнең шундый җырыбыз да бар дип. Аңлыйм, безнең бит аудитория үзебезнең бар. Аудитория менә ул яшьләр 16-15 яшьтән анда 35 безнең рекламодательләр бар. Алар Бездә сезнең аудитория. Бездә сезнең. Мин бик шатмын. Мәсәлән, бир Менә алар сорыйлар. Менә сез Сөембикә журналы, мин сезне кайвакыт тыңлыйм дип укыйм, ләкин сезнең дә бит үз аудиториягыз бар. Сез менә Сөембикә журналы бар, безнең башка төрле журналлар. Кызлар журналы сезгә менә иракларда укыйбыз дип ираклар. Юк, монда сүздә юк. Без ниндидер төп форматка бу әйберне безнең кертү мөмкинлеге юк. Ләкин без хәзер тулысынча баш тартмыйбыз, ниндидер эксперименталь рәвештә программалар, ягъни яки нинди дә булса, менә теге яки бу чарага бәйле булып, бездә аңа урын булырга мөмкин. Без бары тик теге аны тулысынча кертә алабыз дип кенә гарантия бирә алмыйбыз. Чөнки безнең менә шушы юнәлеш, шушы кыйбла бар. Ә булай бәлки якын киләчәктә, бәлки безнең булган анализлап карасак, менә хәзер әле без монда утырабыз, барлык мәгълүматны якынга билгеләү дә мөмкин түгел. Бездә 90-нчы еллар дигән рубрика бар шул. Анда да еш менә заманында, әлбәттә ул вакыт өчен ул поп җыры булып саналган, ләкин хәзерге вакытта аны шулай классиклар рәтенә кертергә була. Үзенә күрә бер татар классикасы. Шуңа күрә алар арасында әйтик, менә безнең сәгать саен яңгырый торган шундый рубрика бар. Монда бит уйларга гына кирәк. Шуңа күрә бәлки алга таба да безнең шушы эксперименталь рәвештә ниндидер бер өлешчә аларны яңгырату, таныштыру дигән әйбер булырга мөмкин. Илфар әйтеп китсен. Сорауга җавап биреп бетерсәк иде, Илфар. Классик әсәрләргә килгәндә безнең онытылмас ядкарлар дигән тапшыручыга атнага 2 тапкыр 15 минутлык тапшыру һәм без әлеге тапшыруда радио фондына сакланган классик әсәрләргә дә, классик язучыларның иҗатына, композиторлар иҗатына да мөрәҗәгать итәбез. Шуңа күрә бер дә яңгырамый дип әйтә алмыйм мин радио дулкыннарында классик әсәрләрне. Ә инде үсешкә килгәндә, миңа калса киләчәктә безнең радиостанция ул беренче чиратта телне саклап калуга һәм милли үзаңны пропагандалауга эшләргә тиеш, чөнки әгәр дә бу юнәлештә эш булмаса һәм телгә ихтыяҗ булмаса, киләчәктә милли радиога да ихтыяҗ булмаячак. Нәрсә ул без канәгатьләндерәчәкбез дип әйтәсез? Тапшырулармы, татар тарихына багышланган? Тапшырулар белән, бу очракта әлбәттә тапшырулар белән. Монда бит безнең максат бер, шул вакытта менә Илфар белән шулай ук табырга килешәм. Безнең максат татар аудиториясын, татар телле аудиторияны, без аудитория дип атыйбыз, гомумән без аны әйдәгез татар телле җәмгыятьне саклап калу бүгенге көндә һәм әлбәттә аңларга кирәк. Бүгенге көндә яшьләргә адым саен күчеп китергә, телнең мәдәниятен башка мәдәниятка алыштырырга теге чакырып кына торалар, теге базарда әйдә, миндә товар арзанрак дигән кебек. Радио, интернет,
телеканаллар рус телендә, инглиз телендә, хәзер яшьләр инглиз телендә дә контентны карый. Шул вакытта без аларга әйдәгез иптәшләр, без сезгә пропаганда бирәбез дип, тулысынча менә сез уйлаган, сез әйткән бөек, әлбәттә мин каршы түгел. Шуны гына тәкъдим итсәк, яшьләр шунда ук баш тартачак һәм без гомумән аудиторияны югалтырга мөмкин без. Монда аларга кирәк, безгә ничек тә булса аларны бары җәлеп итәргә кирәк, попса аркылы, поп аркылы аларга күңел ачу чарасы белән җәлеп итәргә кирәк һәм шул ук вакытта әлбәттә әдәби эстетика әйберне, әхлакый тел буенча да араларына гына кыстырып, матур гына итеп, шушы телгә әһәмиятне. Менә кеше горурланырга тиеш үз теле белән. Шул вакытта ул ничек горурлана ала? Минем тел актуаль, минем телдә дә күңел ачу программалары бар дип уйларга тиеш. Улар минем телдә дә мөмкин нидер теге һаман тел дип кенә түгел, минем телдә теге яки бу дөнья күләм популяр булган форматлар җырларда яңгырый. Шуңа күрә мин нигә әле аны теге ташларга яки онытырга тиеш дигән уй барлыкка килер тиеш. Тыңлаучыда. Шуңа күрә аны аңларга кирәк. Без сүздә юк. Без хәзер барыбыз да тел өчен һәм әлбәттә шушы тел өчен генә, милләт өчен генә дип югары якка, югары сәнгатькә сез уйлавыгызча, сезнең термин белән әйтик, күчсәк, без югалтсак нишләрбез? Олылар калачак, яшьләр юк. Аны яңа форматта тәкъдим итеп була. Шул әдәбият, тарих турында да, классик әсәрләрне дә яшьләр телендә, яшьләр форматында кыска булса да, ләкин тамызып торсак, уңайлы булыр иде сезгә дә, безгә дә. Ләкин менә кыска вакыт аңларга кирәк бит инде. Без шуңа өстәп без коммерциаль радиостанция. Без үзебезгә шушы кыска вакытны тамызуны калдырсак, без гомумән калырга мөмкин без аудиториясы. Анысын да онытмагыз. Без радиостанция коммерцияль һәм без тулысынча тыңлаучылардан торабыз һәм рекламадан торабыз. Яшибез. Дәүләттән дотация да юк. Булай итәргә кирәктер. Музыкаль тапшыра күп булырга тиеш. Ләкин кеше күбрәк белсен, өчен кеше күбрәк тыңласын, үзебезнең милли музыкаларны аңласын, тыңласын өчен аерым композиторларның, аерым шагыйрьләрнең, аерым башкаручыларның иҗатына багышлап оештырырга кирәк ул тапшыру. Ул вакытта бер композитор нинди җырларны, икенчесенең нинди икәнен, аерым җырчыларның ничек иҗат иткәннәре, без шулай итәргә тырышабыз һәм алай итү уңышлылыктыр дип саныйбыз без. Рәхмәт, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Шуңа күрә сезгә бер сорау бирәсе килгән инде, соңгы сорау итеп. Менә сезнең радио концепциясенең бөек максаты нәрсәдә? Илфар, беренче әйтсәң. Бөек максаты, мин инде менә бу фикерне әйтә башлаган идем. Римның соравына җавап биргәндә дә, әгәр дә инде без үзебезне милли радио буларак позициялибез икән, татар телендә сөйләүче, менә мин әйттем, киләчәктә телгә ихтиҗны бетермәү һәм үзебезнең тыңлаучыларда мин татар бит әле дигән милли үзаңны юкка чыгармаска тырышу. Рәхмәт, татар радиосының. Монда бер никадәр безнең әлбәттә шушы без инде бүген кич пресс-конференция барышында шул турыда күтәрәбез. Безнең максат шул, ләкин онытмаска кирәк шул вакытта тагы бер кат әйтеп узабыз. Без коммерциаль радиостанция менә башка безнең коллегалардан аермалы буларак, бездә шуңа күрә берничә максат табылырга мөмкин. Беренчедән, бөеген карасак, әлбәттә инде шушы тел, үзебезнең телдә аудиторияны җәлеп итә алырлык контент булдыру һәм шул вакытта онытмаска кирәк, коммерциаль радиостанциянең шулай ук үзенең дә максаты бар. Монда ике максат берләшеп эшли. Монда әгәр дәүләт тарафыннан куелган икән эшләнгән радиостанциямда аңлашыла, дәүләт түли әлеге радиостанцияны тота бер максат белән. Бездә гафу итегез, шушы ике максатны берләштерергә без мәҗбүрбез. Һәм шул вакытта кайбер вакытта компромисска килергә туры килә. Безгә ниндидер таләпләр куюда, кискен таләпләр куюда бәлки бик дөрес тә түгелдер. Әйдәгез булай иттерәбез, сөйләшәбез. Җыелабыз, барабыз дәүләткә, без дотация алатырга булабыз дәүләттән һәм шушы дотация, чөнки безгә бит капларга да кирәк чыгымнарны. Рәхәтләнеп шушы дәүләт биргән дотациягә без шөгыльләнәчәкбез инде тулысынча әйтик, мәсәлән. Шушы бик максатлы гына тормышка ашу өстендә. Безнең төп эш максат дәрәҗәне, тыңлаучыларны һәм әлбәттә акчаны күбәйтергә. Менә безнең эш, менә бу әйберләр булмаса, без гомумән яши алмыйбыз. Алар бәйле әле шуңа өстә бер-берсенә бик нык. Бер-берсенә бәйле. Шуңа күрә без монда көн сайын
аналитика уздырабыз. Безнең бит үзегез беләбез, безнең зур холдинг һәм төрле продюсерский центрдан алып, рекламный агентстводан алып, телевидение бездә бар. Шул яктан бөтен яктан алып, шул җырларны дәрәҗәсен күрү һәм әлбәттә аларны радиостанциябызга кую. Ул әлбәттә сез уйлыйсыздыр, безгә дәрәҗә, сыйфат кирәк түгел дип. Әлбәттә безгә кирәк. Безгә бит башка радиостанциялар алдында да теге без татар радиосы дип әйтергә дә тиешбез әле без. Һәм хәзерге булган материалларны без үзебез ясамыйбыз, безгә алып киләләр аны. Шуңа күрә безнең бөтен радиостанциялар белән бергә безнең максатларыбыз бер. Безнең төп бурыч халыкка хезмәт итү, республика халкына хезмәт итү. Ул рус телендә тыңлыймы, татар телендә тыңлыймы, шуны искә алып эшләү. Иң беренче хөкүмәт җитәкчеләре, республика җитәкчеләре кабул иткән программалар белән таныштырып бару һәм халыкның уңышын, халыкның эшләве, аңар булган реакцияне җиткереп, шуны тоташтырып бару. Аннан соң республика күләмендә эшли торган балалар тәрбияләү буенча, культураны үстерү буенча, әдәбиятны үстерү буенча шундый булган программаларны тормышка ашыру һәм шушы юнәлештә төрле тапшыру программалар хәзерләү. Балалар икән, балалар таләбен истәтеп, ләкин минемчә шуны онытмаска кирәк. Радио тыңлаучыларның да культурасы, таләпләре елдан-ел үсә бара. Без шуны тотып эшләмәсәк, югыйсә ат тартып бара торган арбаның атның үзен узып китүе бар. Шуңа күрә халык белән белешеп, халык белән киңәшеп эшләргә кирәк. Рәхмәт сезгә. Киләргә иштек сезгә рәхмәт. Бераз җылырак булса, озакрак та булган булыр иде инде конференция.